Рамил Закиров безнең Азатлык радиосының кызган таба кунагы. Рамил, сине инде бүгенге тамашачылар дип әйтим инде, автор башкаручы һәм телевидение алып баручы, яшьләр тапшыруын, яшьләр тукталышын алып баручысы буларак белә. Ничек килеп кирдең син яшьләр тукталышына, чөнки үзебез дә анда эшләп алган кешеләр, анда тиксималдан гына урамнан алып кирип бастыртмыйлар, анда бик нык сәләтең булырга тиеш. Сөйләмең дә яки язасыңмы, сөйлисеңме, җырлыйсыңмы анда, син нинди сыйфатлар белән алдырып шунда кирип сөйли башладың? Беренче чиратта минем менә шушында менә телевидениедә эшләргә теләгем яшь вакыттан бик зур иде. Мин бәләкәй чакта да нитеп барадым, төрле томчы тапшыру бар ел вакытта, анда кастингларда катнашып барадым. Бер заман инде бу ничә менә апрель аенда мине чакырдылар җырчы буларак бер тапшыруга, һөнәр дигән тапшыруга. Мин анда инде анда төрле шәхесләрне чакыралар һәм алар үзләрен икенче һөнәрдә сыныйлар. Һәм үзләре шул тапшыруны алып бара. Шулай итеп мин һөнәр дигән тапшыруны алып бардым да инде. Һәм шунда Зөһрә исемле кыз белән, ул хәзер яшьләр тукталышының режиссеры, шунда сөйләшеп киттек инде, әйтәм, ничегрәк эшләргә телевидениедә, акчасын түлиләрме дип инде, эше күпме дип инде. Сөйләшеп алдык та инде, ул миңа аңлатты барсында, менә шулай дип инде. Әйтәм, минем дә теләгем бар телевидениедә эшләргә дип инде. Эшләп карыйсым килә дип инде. Шуннан соң бу булай тыңлады да, ярар диде. Белмим, язганмысың инде, язмышмысың инде. Ике атнада бу меня шалтырата. Не ди. Карале, Рамил, син бит телевидениедә эшлисең килә бит дип әйтәм, әйе. Килә безнең яшьләр тукталышының бер алып баручысы, ничәптер трубкаларын алмый, нитә, теге бик теләге юк инде, бик теләге юк диешләргә. Киләле, әйдә без синең белән бер тапшыру яздырыйк әле, худсоветта карарга ди инде. Әйтәм, ике кулым белән дә риза, килеп җиттем, төшердек беренче тапшыруны. Шулай итеп худсоветта карадылар һәм шулай итеп мине теге ниткәннәр инде, шатканнар, кабул иткәннәр һәм шулай мин эшли башладым яшьләр тукталышында. Кайчаннан була инде бу хәзер? Бу апрель аенның, апрель башыннан. Апрельдән хәзер менә ноябрьгә кадәр алып барасың. Әйе. Ничек бала баранда хәзер төшерүләр атнага 2 айга 1-ме? Менә анда хәзерге вакытта без эшлибез 4 алып баручы, 2 пар инде ул. Һәм чиратлашып чыгабыз эфирга. Чиратлашып төшерәбез. Аена 2 тапкыр чыгабыз инде без. Менә без Зөһрә белән 2 тапкыр һәм инде икенче пар 2 тапкыр чыга. Төшерүләр бик күңелле. Безнең теге ул төшерүгә карата без ирекле, нинди фантазияларыбыз туа, шуларны әйтәбез. Бары тик теге цензура ягыннан гына әйбәт булсын һәм инде теге сәясәткә кермәгез дип инде шулайрак. Моңа калса теге сценарийларга, ниләргә калса, без үзебез хуҗа, үзебезнең фикерләребезгә, үзебезнең идеяларыбызга. Сәясәт дигән, миңа калса сәясәттән дә синең фикерең бар, чөнки син Америка чит илләрендә яшәп кайткан кеше. Әйе, Америка Кушма Штатларында яшәдем мин ел ярым. Чөнки нәрсәгә эләктереп алдым, чит илдә булып кайткан яшьләрнең дөньяга карашлары башкача була. Әйе, башкача. Иреклерәк фикерлиләр. Әйе, миңа калса, мин ул яктан бер дә теге куркып тормыйм. Һәм шуңадыр бәлки мин теге бүтән җирдә үземне нитергә сынап карарга, күрсәтергә тырышам. Чөнки минем бер нәрсәсе дә юк, барыбер бер җирдә килеп чыкмаса, икенче җирдә килеп чыгачак. Шуңа күрә менә шулай тырышабыз инде. Америкага ничек барып эләккән идең син? Америкага барып эләктек без студент вакытта. Мин ул вакытта укыйдым теге Татар дәүләт гуманитар педагогик университетының музыкаль факультетында. Казанда. Булай син Чаллы егете. Булай мин Чаллы егете, әйе. Чаллда туып үстең. Чаллда туып үстем. Минем 25 яшь хәзер дә? Әйе, хәзер 25 яшь тула. 30 ноябрь көнне туган көнем. Минем гомумән уку тарихым бик кызыклы. Беренче, икенче курсны мин укыдым Чаллыда. КФУда экономический, икътисад бүлегендә инде. Ул вакытта ул компиде. Аннан соң 3нче курста мин икенче образование, икенче белем алырга кирдем шушы музыкаль факультетка инде. Шушында бер ел укыдым да Казанда турып инде, ике университетта да укыдым. Бер юлы һәм
Укып бетергәч беренче курсны киттек без Америкага. Америкага киттек. Программа буенча. Әйе, Work and Travel программасы буенча бу студентлар программасы, анда эшләргә, Инглизчә беләме? сәяхәткә. Инглизчә беләм, әйе. Педагогика университетында укыганда, анда мин теге студентлар активисты буларак аралашып йөрим инде бөтен кешеләр белән. Анда теге студактив бар бит инде. Һәм анда студактивта Америкадан килгән ниләр студентлар бар. Алар шулай ук Россиягә киләләр, рус телен өйрәнергә. Шулай итеп без алар белән аралашайык. Алар бик яхшы белми инде рус телен, тырышалар инде, ләкин бик яхшы белмиләр. Шулай итеп мин алар белән танышып, алар белән аралашып, Америкага инде әзер идем. Шул анда киткәндә мин әзер идем. Киттең иншалла. Әйе, үз теләгем белән киттем, ләкин без киткәнек 4 айга дип. Әле төшенеп бетмәдек мондагы тормышка дип инде. Аннан соң без визаларны алыштырып, икенче визаларга алыштырдык да, тагын калдык, әйе. Тагын калдык, ел ярым яшәдек без анда Нью-Йорк шәһәрендә яшәдек. 20 яшьтә киттем мин, 21 тулып киткәч кайттым, әйе. 1 ел ярым яшәдем инде гомумән. Нәрсә бирде сиңа? Нәкъ үзгәрдеме? Күз аллауларың, фикерләрең? Әйе, күз аллавым, фикерләрем үзгәрде. Ни өчен дигәндә, чөнки беренчедән чит илдә Сүгәләр бит инде хәзер бик Американы. Белмим, алар теге сәясәт эшенә минем кагыласым килми, ләкин мин менә үз күргәнемне сөйлим. Үз күргәнем буенча миңа калса анда менә теге акча ягы әйбәтрәк инде. Кеше акчаны эшли җиңелрәк. Безнең илдә, мисал өчен, студентларга бик авыр бит инде эшләргә акчаны. Әз түлиләр. Америкада без шулай эшләдек, шундый теге официант булып инде, шундый эшләрдә. Һәм анда эшләп без инде ничә менә 1-2 айда мин үземә машина алдым. Шунда. Әйе. Анда мин машинада йөри идем. Менә монда хәзер уйлап карасаң, үземә сатып алдым. Менә монда уйлап карасаң, хәзер студент кешесе 2 айда монда Казанга килеп эшләп машина сатып ала. Тирәткә сатып алалар микән? Булмый ул гомумән булмый. Чөнки кешегә бит яшәргә дә кирәк, ашарга да кирәк, киенергә дә кирәк. Монда без бөтенесе, чөнки анда беләсең, менә стандарт эшлисең 8 сәгать, мисал өчен, сәгатенә 9-10 доллар аласың инде. Атнасына чыга инде 500 600 доллар. Машина бәясе дә бик арзан. Менә тагын китерәйме шунда? Ләкин китмәс идем. Чөнки теге тискәре яклары да бик күп. Кешеләр анда күп кеше шул акча җиңел эшләнелгәнгә күрә акчага бик табыналар. Бездә дә шуңа таба бара инде ул, әлбәттә. Теге кеше акчаны күбрәк эшләгән саен күбрәк кирәк диләр бит инде. Менә анда Юксы менә бизнесмен булып караган кеше бит. Әйтә бизнеста акча, син акча өчен түгел, акча синең өчен эшләргә тиеш. Әйе, шулай бара тиеш. Чит илдә дә шулайдыр ул, ләкин менә белмим. Без аралашкан кешеләр, менә без менә Америкада күргән кешеләр, ни өчендер барсы да акчага бик табынып яшиләр иде. Менә мисал өчен әйтәм, мен ул мисалны гел китерәм. Без эшләдек bir restoranda. Ул ресторанның хуҗасы бик бай кеше иде инде. Бик бай кеше, 15 ел инде ул ресторан бизнесында, аның инде берничә рестораны бар. Гомумән теге доллар миллионер инде ул. Бик кызык иде ул. Без үзебез дә официантлар булып эшләп йөрибез бит инде. Бу ачты яңа ресторанын, без аның яңа ресторанына эшләргә килдек. Һәм бу үзе эшләп йөри иде кухняда. Үзе эшли, пешекче булып инде, пешерә, нитә. Biz моңардан сорыйк, нишләп син үзең эшлисең кухняда? Әйе, син бит хуҗа, син бит кешене яллап кухняга бастыр да, өйрәт аны ничек дөрес пешерергә һәм эшләсен. Шул теге 300-400 долларны түлә дә. Бу безгә бик кызык әйбер әйткән, ничек инде мин кешене басыйм, аңа бит акча бастырыйм, аңа бит акча түләргә кирәк дип инде. Без бик ничек инде синең акчаң юкмы түләргә дип. Ул безгә үзе сөйли иде, счетымда берничә миллион, 20 миллион долларым бар дип инде. Битәбез, ярар, менә күз алдына китерик. Хәзер син үзең эшләп йөрисең. Бастырасың икән, әгәр дә берәр кеше эшләргә, син менә мисал өчен 10 елда син эшләячәксең 20 миллион түгел, 19 миллион мисал өчен. Шул 1 миллионны түләрсең теге кешегә. Аны күзләрен күрсәң, ничек инде 1 миллион долларны ничек түләргә була дип. Шулай итеп, менә нишләптер
акчаны менә ни күрәләр алар? Акча дип. Һәм шул акча, шул фикерләр аркасында кеше икейөзләнә. Менә без үзебез шаһит булдык шундый нәрсәләргә. Менә теге кеше керә ресторанга, хуҗа йөгереп чыга. Ой, исәнмесез, хәлләрегез ничек, әйдәгез, без сезне бик көттек. Гаиләгез ничек, хатыныгыз ничек, балаларыгыз ничек дип барып утырта. Анда теге ресторан исеменнән ниндидер бүләкләр бирә инде. Нитә дә кеше ашап бетерә, акчасын түләп китеп бара. Ой, бигрәк туйдырдылар инде алар мине. Көн саен килеп йөриләр. Ну ладно, килсеннәр, аларның акчасы миңа нирәк бит инде дип, менә шулай итеп теге йөзенә көлә. Шундый шат уланы. Дөрестән дә менә аңа карасаң, менә шын шат кебек ул. Ләкин алай түгел.